Bu atmada zor şartlıklar ikev. Birisi nihayet kütüp alıngan kar yağdı. İkincisi top klip programması yine efirde. Popcorn, kızgan tavuk etip, sütlü kokteyllerinizni alыңыз da kliplar yarışın jaylap oturup ihtibar bilen tüzetiniz. Uzgan atmada top klip bilgili sebepler arkasında çıkmadı. Hem tavuşlar yollar şulay yok tuqtatılıp turdu. Hazır 2 atna davamında jıyılgan tavuşlardan turnir tablitsası mine bulayrak bular. Hazır tradisiya boyunca bir klip bilen biz savbulaşıp ötük. Ирек Галиевнің қоя кетті мәхәббәті клибі білән иптәшләрчә айырылышабыз. Чөнки айырылышулар булмас иде, яңа клип килмәсә диеп җырлый безнең халык. Мин көтәрмен сине, көтә туктаганчы сәгать телләре, көтүләрдән инде өмет өзеп куелганчы күңелемә гөлләре. Шулай итеп бездә премьера. Каршы алыгыз. Күпләрнең яраткан җырчысы, моңлы тавыш иясе Илшат Валиев һәм аның башкаруында ретро җыр һаман яратам композициясенә төшерелгән клип. Ни өчен иске җырга төшерелгән клип дисезме? Җавапны тирәннәнрәк эзлик. Илшат Валиевның 2 бабасы да Бөек Ватан сугышында катнашкан. Берсе яраланып кайткан, икенчесе исә сугыш кырында хәбәрсез югалган. Bu вакыйгалар Илшатның да азмы күпме күңеленә сиңгән. Әлеге тарихи вакыйгаларны Бөек Ватан сугышын оныттырмас өчен Илшат нәкъ менә әлеге темага клип төшерү турында күптәннән хыялланган. Ә инде ретро җырны яңа сулыш өрдереп, яңадан торгызудан да яхшырак нәрсә бар? Сөйләшәбез Илшат синең белән. Әйдә, җырла син. Ә без клибын карап үтик. Ә сез тавышлар йыллагыз. Sakinep canımda eğer yekilse sina korkunç haber min yürgen yaktan yıraktan ışana görme haman yaradan Yıldızlı ayaz kөгengini eğer ağır bulutlar kaplap gitseler karşı isken jil kaplansa tınığa mıkbul silgine tiksin canımda canımda Sakla süyünü toplama berük Oluk hislerini vaklama berük Uzar gümürler akkan su gibi
Sargı ömürler isken jil gibi Süyümen gelik, süyümen gelik Bir işe kurmaz ağışkanımla Canımda tiksin, tiksin canımda Aşığa kurmaz yalgıştan saklan Haman yaratam, haman yaratam Haman yaratam, haman yaratam Венера Ганиеваның ғұмырләріні үлмәс жыр етек клипі бұл атнада призлы орынға мініп жете алмады. Өткен атнада ол 3-ші басқышта болған болса, бүгін бары тек 9-ші орындағыны. Бәлки мұңа оның соңғы арада рус эстрадасына иқтибары зор болуы сәбәптір. Чөнки ол рус эстрадасы жыршыларының шығышларын қарарға бик ярата екен. Ол һәрбір артистны да иқтибар белән күзәтә. Алар ничек киенгән, сәхнәдә үз-үзләрен ничек тоталар, нинди җыр башкара, барысында диярлек Венера ханым йотып бара. Ә инде кайсы артистны яратып тыңлыйсыз дигән сорауга Венера Ганиева баштарак берсен дә аерып әйтәсем килми дисә дә, ахырдан Максим Галкинның чыгышларын ышатам диде. Кызык, ә бу турыда Пугачева белә микән? Риза. Үткән инде алга карап, үтәр юлына матур типбез, өмерләрне үлмәс җыр итик без, үкенмәслек итеп китик
Ландыш Нигъматҗанованың «Әгәр мине бик сагынсаң» клипы топ-клип хит-парадына кергәннән бирле югары позицияләргә күтәрелә алмый. Бүген дә ул 8-нче генә. Ландышның үзенә килгәндә, аның тыгыз гастрольләр графигы. Кай вакыт гастрольләрдә безнең юллар кисешә. Гадәттә Ландыш концертта соңгы булып чыгыш ясый һәм иң соңгы булып ул «Уп» дигән җырын башкара. Әлеге тунцеваль стилендәге җырга ул тамаша залыннан берәр иратны сайлап алып, җыр буе аны биетә. Кай вакыт кыюрак ират чыкса, хәтта Ландышны кочаклап, үбеп алырга да күп сорап тормыйлар. Соң җыры «Уп» дип аталгач булай гына төшеп китә алмыйлар бит инде. Ландыш аларның бөтенесенә дә «Әгәр мине бик сагынсаң» дигән клибын бүләк итә. Димәк, Ландышны бик сагынсагыз, клиптан күреп, сагыну хисләрен бераз булса да баса алачаксыз. Иң мөһиме, тавыш юллагыз. Әгәр мине бик сагынсаң, яннарыңда мине булмасамы син, юксыныма. Безне бәйләүче хисләр бар, сине сөюче, мин барыны һич онытма. Сөюем син минем, яшәвем син минем, язларга төренгән бар дөньям. Юлларда күзләрем, мин сине эзләрмен, гомерем буена зарыгып көтәрмен. Миңа синесез бик ямансың, йокысыз төннәр, моңлысы узак көттермә. Назлы карашың исемдә, сиңа сөюем йөрәктә син, күңелемдә. Сөюем син минем, яшәвем син минем, язларга төренгән бар дөньям син минем. Юлларда күзләрем, мин сине эзләрмен, гомерем буена зарыгып көтәрмен. Минем сөюем мәңге сүнмәс, җил давылга да бирешмәс син булганда. Син бәхетле бу дөньяда, сине сөеп гел яныңда мин булганда. Сөюем син минем, яшәвем син минем, язларга төренгән бар дөньям син минем. Юлларда күзләрем, мин сине эзләрмен, гомерем буена зарыгып көтәрмен. Сөюем син минем, яшәвем син минем, язларга төренгән бар дөньям син минем. Юлларда күзләрем, мин сине эзләрмен, гомерем буена зарыгып көтәрмен. Илдар Хакимовның «Һәркемнең үз гүзәле» клибы узган чыгарылыш белән чагыштырганда нибарысы бер баскычка аска төшкән. Менә үзе үз гүзәле белән бу көннәрдә Себердә. Илдар Себердә бу көннәрдә урнашкан аномаль җылылыкка аптырап йөри. Гадәттә анда бу вакытта инде чып-чын Рәсәй кышы булырга тиеш. Һәм алар шул кышка әзерләнеп, кат-кат киенеп, итекләр, туннар, бияләйләр белән килеп кергәннәр. Карасалар анда тамчы тавым аташа. Менә сиңа тамаша, дөресрәк әйтсәк, кызу тамаша, хәтта Себердә дә. Сәбәбе Илдар белән гүзәл концерты.
Tapmadım, tabalmadım. Dürüsrəgi min olarını izləb də qaramadım. Güzəller ol məngləgəndə mində mən yürək tügel. Minə canım sindən başqa bir kimdə kirək tügel. Güzəller ol məngləgəndə mində mən yürək tügel. Minə canım sindən başqa bir kimdə kirək tügel. Qoşaq suyu davulları olsalar da bitirib dünyanın barma turların bulmuşsayıb bitirim. Güzeller ol məngləgəndə mində mən yürək tügel. Minə canım sindən başqa bir kimdə kirək tügel. Hər kimning öz maturu bit, hər kimning öz güzəli. Senin güzəlligingə də yürək köşkə tüzəli. Güzəller ol məngləgəndə mində mən yürək tügel. Minə canım sindən başqa bir kimdə kirək tügel. Güzəller ol məngləgəndə mində mən yürək tügel. Minə canım sindən başqa bir kimdə kirək tügel. Minə canım sindən başqa bir kimdə kirək tügel. Bir kimdə kirək tügel. Алтынчы урын үшін күрештә бүген Иркә белән Винер Салимовның яши хөрмәттә клибы Илдар Хакимовны җиңеп чыкты. 2 атна элек киресенчә иде. Димәк, бу атнада да әллә ни үзгәреш юк. Әлегә уртада балкыйлар. Иркә белгәнегезчә декрет ялында. Ләкин ул тиги атмый. Аның планнары зурдан. Ул әлегә сәхнәгә чыкмаса да йогага йөрмәкче. Мәгълүм булганча, йога ана кешегә һәм туачак бала өчен бик файдалы. Шулай шул, баланы туганчы ук тәрбияләй башларга кирәк. Ялқынан яралған, нұр болып таралған, неден соң не güzel қатын қыз. Аңласаң синяны, аңларсың дүнияны, өтмәсләр өмірің кеш ялғыз. Омтылыйк биеккә, ашыгыйк бәхеткә, уздырмыйк без бушка гомерне. Уйларда уйланган, җырларда җырланган, югалтмыйк яулаган кадерне. Güzellik, матурлык, улысы батырлык, хөрмәтле яшәкче дусларны. Аллаңа, кешене кешелек, яңгыратып бу дәртле җырларны. Hürmetle baş
Karşıyam, karşına min kelem, böyle gitem şuşu güllerini. Şad bulsun küngelin, atsın güzel dağlar, yemletip iyileşek günlerini. Rahmet gene diyem, yılmayam hem kelem, tarmaşlarını güller, itik biz. Yaşaganda jırlap, birge gülüp oynap, bik tez kelmez bizge moңlap Güzellik, matırlık, ulusu batırlık, hürmetler yaşıkçı dostlarını. Alınlar, alınlar, kişilik kişilik, yandıradık bu dertli jırlarını. Güzellik, matırlık, ulusu batırlık, hürmetler yaşıkçı dostlarını. Alınlar, alınlar, kişilik kişilik, yandıradık bu dertli jırlarını. Güzellik, matırlık, ulusu batırlık, hürmetler yaşıkçı dostlarını. Allah'lar, Allah'lar, kişilik kişilik, yandıradık bu dertli jırlarını. Yandıradık bu dertli jırlarını. Гомерим син клибы һәм Гүзәл Уразова беренче бишлекне ачып җибәрә. Хәтерләсәгез, 2 атналык әлеге клип 4нче иде. Димәк, минус 1 позиция. Күптән түгел концерт вакытында Гүзәл сәхнәгә йөгереп чыгу була, күлмәгенең бер өлеше кысылып калып, өзелеп тә китә. Ләкин артык зыян булмый. Күлмәкне концерт составындагы башка кызлар белән тиз арада рәтләп куялар. Ә менә кызлар дигәннән концертны алып баручы кызлары исә сәхнәдән егылып төшә. Үзе уңайсызлана, халык исә шаркылдап көлә ди. Менә шундый ул Себер җилләре, хәтта бина эчендә дә очыртып алып китә. Йөрәгем ялгыз түгел, төннәрем айсыз түгел син. Сөеклем син җаным.
Илмира Нагимованың улы Камилгә инде 1 ай. Төп эше ашау һәм йоклау ди әнисе. Бала йоклаганда Илмирага да бераз йокы эләгә икән. Бары тик әтиләре генә Руслан Керимуддинов концертлар куеп йөри. Гаиләне бит ашатырга кирәк. Алтын бертегем клибы бүген +1 позиция, 4-нче урын. Топ-клип хит-парадына кергәннән бирле, ягъни 4 атна дәвамында Оксана Дмитриеваның «Мин күкләрдән сине сорап алдым» клибы гел 1-нче, 2-нче урыннар тирәсендә күренеп килгән иде. Бу атнада аның җанатарлары бераз сынаттылар. Ул 3-нче урынга төште. Әмма 3-нче урында призлы урын. Шуңа күрә без аны һәм аның өчен тавыш бирүчеләрне котлыйбыз, чөнки аларның тырышлыгы башка җырчыларның җанатарларына да үрнәк булырлык. Молодцы!
kendimde Min köklerden seni sıradım Kök yüzünden yaktı yıldız uçtu Sen kilesin deyip yuradım Min köklerden seni sırab aldım Yaratırman yürek dalganışı Barı sinağına tapınırman Kökler bizini üzüne alganışı Barı sinağına tapınırman Kökler bizini üzüne alganışı Yoravlarım boşqa gitmediler Yıldız gibi kildin yaktırıp Suyuq azapların sağışın yuğup Suyunişlerimni arttırıp Min köklerden seni sırab aldım Yaratırman yürek dalganışı Barı sinağına tapınırman Kökler bizini üzüne alganışı Barı sinağına tapınırman Kökler bizini üzüne alganışı Yarsulardan şaşkan hisni tıyıp Yumuşak nurlar siptin yanıma Şifa bulup kirdin köngülüme Deva bulup tamdın canıma Min köklerden seni sırab aldım Yaratırman yürek dalganışı Barı sinağına tapınırman Kökler bizini üzüne alganışı Min köklerden seni sırab aldım Yaratırman yürek dalganışı Barı sinağına tapınırman Kökler bizini üzüne alganışı Barı sinağına tapınırman Kökler bizini üzüne alganışı Рамилә һәм Рәзилә Батыровларның бар ул клибы үткән атнада 1-нче иде. Бу атнада алар 2-нче урында. Әмма яңалыкларга килгәндә, Рамилә белән Рәзилә бу арада бик нык сәхнә киемнәре, сәхнә образлары өстендә эшли башлаганнар. Бер юлы 3 образ эшлиләр. Элегрәк тә үзебезнең сәхнә образларына бик җитди, сәвык белән карый идек. Хәзер инде әзрәк үзгәртергә, заманлаштырырга уйладык диялар. Сәхнәгә нинди кием белән гомердә дә чыкмас идегез дигәнгә, без иң мөһиме кыска булмаган һәм эстетик ягыннан кирәкмәгән урыннар ачык булмаган киемнәрне өстен күрәбез дип җавап бирәләр. Чөнки ул очракта кеше синең күңел матурлыгыңа түгел, башка җиргә күзе төшергә мөмкин дип уйлыйбыз диләр. Без кая төшергә мөмкин икән?
Вакытлар узада, бик кыйын булса да, йөрәк түренә бит урынның. Күкләргә күтәргән, өмөткә өптәргән, син бит моңа сөю җырамына. Юк һәм юк дисәң дә, утыңна кисәң дә, бар ул җирдә мәхәббәт. Ул яшьле күзләрдә һәм назлы сүзләрдә, бер-береңә булган мөнәсәбәт. Вакытка буйсынмас, газаплар да сынмас, мәңге яз иленә чакырган. Аның тылсымыннан, сөюнең нурыннан, тормыш күкләребез яктырган. Юк һәм юк дисәң дә, утыңна кисәң дә, бар ул җирдә мәхәббәт. Ул яшьле күзләрдә һәм назлы сүзләрдә, бер-береңә булган мөнәсәбәт. Бар ул мөгъҗиза, барбыз шуңа риза, кичерешләр тулы бер дөнья. Язмышта, сагышта, дөрестә, ялгышта, шуңа икән барсы да сыян. Юк һәм юк дисәң дә, утыңна кисәң дә, бар ул җирдә мәхәббәт. Ул яшьле күзләрдә һәм назлы сүзләрдә, бер-береңә булган мөнәсәбәт. Бер-береңә булган мөнәсәбәт. Һәм ниһаят беренче урын. Һәм беренче урында узган атнаның премьерасы Лилияна Газизованың «Син, син, син» клибы. Әлеге клип хит-парадка кушылу белән беренче көннәрдән үк тавышлар бик күп килә башлады. Тавышлар кайдан гына килми. Татарстаннан да, Башкортстаннан да, Латвиядән да, һәм тагын әллә кайлардан. Һәм нәтиҗәдә беренче урын чын күңелдән котлыйбыз.
кояшым син, минем бәхет кышым син. Син үзеңә бәгыркәем бик тиз караттың, йөрәгемне минем күптән инде яуладың. Син, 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 моңлы җырым син, язгы кояшым син, минем бәхет кышым син. Син, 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 моңлы җырым син, язгы кояшым син, минем бәхет кышым син. Бары синең генә җаным эзләп яратам, синең өчен шул утларда мин янам, янам. Син, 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 моңлы җырым син, язгы кояшым син, минем бәхет кышым син. Син, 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 моңлы җырым син, язгы кояшым син, минем бәхет кышым син. Син, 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 моңлы җырым син, язгы кояшым син, минем бәхет кышым син. Син, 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 моңлы җырым син, язгы кояшым син, минем бәхет кышым син. Язгы кояшым син, минем бәхет кышым син. Бәхет кышым син, язгы кояшым син, минем бәхет кышым син. Шуның белән топ-клип хит-парады бүгенгә тамам. Хөрмәтле телевизор караучылар, топ-клип ярышында катнашкан клипларның һәм җырчыларның җиңүе һәм төшеп калуы бары тик сездән тора. Шуңа күрә сайтыбызга кирип һәм SMS аша тавышларыгызны юллагыз. Күбрәк SMS тавышлар җибәрегез, чөнки бер SMS тавыш 10 интернет тавышка тәңгәл. Тавыш бирү алдагы җомга көнендә көндезге сәгать 12дә туктатылачак. Ә инде шул ук көнне, ягъни җомга кичке 7дә топ-клип хит-парадында сезнең тырышлык белән кем җиңгәнен, кем төшеп калганын һәм өр-яңа клип кемнән булачагын беләчәкбез. Димәк, алдагы атнада очрашканга кадәр мин Ильяс Газизов бүгенгә сезнең белән сау булашам. Пока. Син бүтәннәргә һәм үз-үзеңә ошар өчен киенәсең. Син стильле киемнәр сайлыйсың. Синең уйларың, хыялларың артыннан оча. Үз-үзеңә ышанычың артсын дисәң, Санфа кибете синең өчен. Ир-егетләр өчен үз киемнәренең, аяк киемнәр һәм аксессуарларның киң сайлау мөмкинлеге. Санфа XL 3-нче этаж, модный размер.